Оша, заңжырларым үзәре булып, оша дөнья, бәгыремә. Хәерлегә булсын. Кан куйса иде, ташып тулсын. Ни кылсаң да, ни уйсаң да көн күзенә. Тугры дөнья. Таныңдагы төтен тәме булып сиңә бара, һәр сүзеңә, үз-үзеңә. Оша шәһәр, оша йортлар, елмаюлар, күз иярмәс тизлек белән туза күңел. Китүчеләр көлә-көлә күккә ашар, килгәннәре йылый-йылый килә торыр. Әнә икәү карап бураннарга ут кабыза үзәгемдә. Оша дөнья, оша канатланып, оша дөнья буран кочагына. Шул икәүне иркәлисем килә, үзем булып, иркә сүзем белән. Алар талчыкканнар юкса җирдә, буран гына